Bu цехта безнең инде 80% барында үзебездә җиткезелде, безнең заводыбыз бар. Һәм барысы да менә монда үзебездә эшләнгән бу машиналар, механизмнар. Менә монда безнең юк бүгенге көндә сала торган, саутка сала торган машиналарыбыз юк, алар бик бәятралар. Аны алыр өчен акча, ягъни инвестор кирәк. Грант өчен конкурста катнашканда түрәләрнең аңламаучанлыгы белән очраштым ди эшмәкәр Нияз Хисмәтов. Түрәләр бүген бизнесменнар ролендә үзләре узмаганмы, алар әйткән әйбергә эшләнергә тиеш. Алай гына булып чыкмый. Менә монда инде һәрбер кешенең нинди способностьлары бар һәм нинди үзләренең уйлап тапкан әйберләре бар, менә шуларны кертергә кирәк. Аның эше авыл хуҗалыгы тармагы белән бәйле. Бүрттерелгән ашлыктан ясала торган витаминлы аксымлы эчемлек менә шушындый кыяфәттә һәм әлегә аны тәүлегенә 3 тонна җитештерәләр. Эш җайга салынганнан соң тәүлеккә 30 тонна шушындый эчемлек ясарга мөмкинлек булачак. Тәнзилә Гатаулинага исә цех кирәкми, әмма ул да эшмәкәрлеккә каршылыксыз гына эләкми, эш башларга капиталы булмый. Минем оешма бухгалтерия белән шөгыльләнә, без оешмаларны, ИПларны исап-хисап итәбез. Минем 2 хезмәткәрем бар. Эш булганда эшмәкәрлектә мондый мәсьәләләр һәр чак булачак дип белгечләр. Бүген 30 үз эше булган кешене җыеп, түгәрәк стилдә сөйләштеләр. Безнең вакытта яшьләрдә күп юллар ачыла. Шул юллар тиз ачык булсын. Шуңа без бергә еш-тырабыз. Урта һәм кече бизнес икътисадның нигезе булырга тиеш. Федераль җыенга юлламасы вакытында Владимир Путин моны билгеләп үткән иде. Ул салымнарны үзгәртмәү, стартапларга ярдәм итү һәм законга үзгәреш кертү турында сөйләде. Ул әйткән яңалыклар буенча эшмәкәрләр әле дә фикер алыша. Президентның мөрәҗәгатының иң авыры ул эшмәкәрләргә барып җитүе. Безнең практикадан узган елларда күп эшмәкәрләр белми, просто белмиләр нәрсә льготалар турында. Самое главное для меня это стабильность. Минем өчен иң мөһиме салымның даими булуы. Иртәгә әлеге түләүнең кабат үзгәрмәячәген белеп эшләү бик әһәмиятле әйбер. Оцениваю положительно. Мин уңай бәялим, димәк дәүләт эшмәкәрлек турында кайгырта. Бүгенге очрашу сорау-җавап рәвешендә узды. Шулай ук дәүләт программалары, маркетингның заманча алымнары һәм кредит алу мөмкинлеге турында да җентекләп аңлаттылар. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.